Biz işten qaytып керсә, иләребез китә яктырып. Көне буе безне сагынгандыр, ул да кайта иге атлыгып. Әти хәлне сорый баштан сыйпап. Аннан миңа шаңгы көйләшә. Әнием белән дә әти гел елмаеп сөйләшә. Барыбызга да буша, үзенең дә күп эше. Әнимә, миңа, сеңлемә, әти иң кирәк кеше. Ул җирдән шәп кеше, гаҗәп кеше. Ул иң зирле, ул иң көчле кеше, баһадир төсле кеше. Ул зирәк тә, шаян да, акыллы да, әлбәттә. Кем дисезме? Ул кеше минем әти, әлбәттә. Әтиебез бик гадел, юмарт, шаян һәм көчле. Безнең өчен ул терәк, әти безгә бик кирәк. Әтием, әтием, котлыйм сине, әтием, яннарында һәр вакыт гөл торсын, әтием. Әлбәттә, әтиләр җилкәсенә бик күп эшләр төшә. Алар гаиләне кайгыртырга тиеш, эшләргә тиеш, акча табарга тиеш, булдырырга тиеш бөтенесендә. Ләкин аларның һәммәсеннән дә өстенрәк, һәммәсеннән дә мөһимрәк төп бурычы әти кешенең әлбәттә гаиләдә бала тәрбияләү. Кыз кешеме, ул кешеме балага дөрес, тиешле, төпле тәрбия бирү. Һәм үзебезнең гасырлардан килгән традицияләребезне саклап, үзебезгә хас булган милли йолаларыбызны балаларга сеңдереп, аларны дөрес итеп тәрбияләү һәм үзебезнең милләтебезнең дәвамчылары итеп тәрбияләү. Шуңа күрә без бүген сезнең белән шушы рухи кыйммәтләребез турында сөйләшергә булдык. Мин үз гомеремдә 70ләп китапны чыккан язучы. Мине дөнья белә дип әйтә алам мин. Моннан 3 еллык мин Америкада яшәп, 2-3 ай Америкада яшәп, үз күзләрем белән күреп кайттым. Минем Америка университетларында, китапханәләрендә кимендә 10-15 китапларым бар. Америка Конгресс китапханәсендә минем 3 китабым бар. Мин моны өчен әйтәм. Мин моны мактану өчен, күкрәк кагу өчен түгел, ә сезнең белән сөйләшүне башлау өчен. Шушлай итеп язучы яралсын, үссен һәм дөньяга танылсын, яхшы әсәрләр язсын өчен нинди шартлар булырга тиеш балага. Кыскасы татарча әйткәндә мин шаян сөйләшергә яратам кайвакыт. Как стать человеком, личностью? Ничек аякка басырга шәхес буларак, нәрсә җитми безгә? Уйлап карасаң, саф һава чагыштырмача. Кап-кара җиребез, чыгып әйтмешләй, әгәр дә без тәртә тыгып куйсак, иртә кранда сусып чыгарлык туфрак. Ипи бар, квартира бар. Нишләп бу кадәр пычраклык? Нишләп бу кадәр артка китеш? Нишләп бу кадәр юнсезлек? Нишләп бу кадәр наркота һәм башка нишләп? Менә шу сорауларга без Алла бирсә җавап табарга тырышачакбыз. Америка халкы 2-нче бөтен дөнья сугышында 450 мең кеше югалта. 450 тысяч за всю Вторую мировую войну. Татар халкы якынча исәпләгәндә генә мин уйлыйм 1,5 миллионнан ким түгел, әмма ләкин официаль 801 миллион чамасы. Димәк, безгә татар милләте балаларына җиргә аякларыбыз белән нык басып, үзебезнең хукукларыбызны һәм балаларыбызны кеше итеп тәрбияләүдә без налог түләгән, без корбаннар биргән, без каннар куйган һәм без Европаның уртасында бер генә тарихта да бер кемдә дә булмаган 11 татар язучысының җәлил итәкчелегендә Плитцензия төрмәсендә 2 минут сайын башы киселгән халыкның үзенең хукукларын таләп итәргә һәм балаларыбызга укыту өчен шартлар тудырырга таләп итәргә хукукы бар. Менә шушы хукуктан чыгып эшләргә кирәк безгә. Безгә Совет системасында яшын батырын түгел,
халыкларны тизрәк урыслаштыру ниятендә китереп керттеләр безгә нинди телдә укыту мәсьәләсен. На каком языке обучать своего ребенка? Уйлап караганда, егетләр эш булай тора. Һәм Россиянең, һәм СССРның, һәм Россия Федерациясының белем мәгариф турындагы законында анда ачыктан-ачык әйтелгән. Мәгарифнең, мәктәпнең бурычы камил тәрбияле, гармоник тәрбия алган, белемле бала тәрбияләү. Анда әйтелмәгән фәлән телдә генә укыту дип. Шуңа күрә ул табигатьтән чыгып караганда, әгәр дә син үзеңнең балаңның инсафлы, тәрбияле, матур холыклы, белемле, иманлы һәм тагын дистәләгән сыйфатларга ия булуын теләсәң, балаңны бары тик туган телеңдә генә укытырга тиештең, чөнки туган телендә аша ул күкрәк сөте аша, ананың күкрәк сөте аша балага ул белергә тиешле әйберләр, ул белергә тиешле инсафлык автоматик рәвештә күчә. Чын татар мәктәбе бетте. Бүген татарда татар мәктәбе дип атарлык бер мәктәп тә калмады. Нинди мәктәпләр гомумән татарда бар һәм булган иде һәм булырга тиеш. Беренчесе классик татар мәктәбе. Ул беренчедән азакка хәтле бары тик туган телендә укый. Әлбәттә, рус теле керә, күбрәк керә, күп телисең үзең керт, ул үзебезнең куәттә рус әдәбияты керә, әмма ләкин бу классик татар мәктәбе. Бу мәктәп хәзер юк. Икенче мәктәп. Ул татар мәктәбе, әмма ләкин татар теле әдәбияты укытыла, техник фәннәр, математика, физика, химия бәлки рус телендә укытыла да, калган биологиялар, географиялар татар телендә укытыла. Менә монысы икенче татар мәктәбенең тибы. Өченчесе, менә без укыткан мәктәп. Ул татар мәктәбе дип аны атап булмый, чөнки ул ничәдер дәрес, 2 дәрес, 3 дәрес атнасына керә, калганнары барысы да рус телендә укытыла. Моны татар мәктәбе дип буламы? Әлбәттә булмый. Ни өчен? Соң карабыз. Егетләр, русча укыту әлбәттә булачак. Ул тегет анда атнасына син хоть ана 10 мәртәбә 10 тапкыр 10 дәрес кер. Әдәбиятында кер. Әмма ләкин төп укыту барга тиеш татар телендә. Чөнки татар телендә без әгәр дә укытмасак, менә бер генә мисал сезгә. Менә шабый. Безгә бит инженер да кирәк. Безгә артист да кирәк. Безгә шахтер да кирәк. Безгә шофер да кирәк. Безгә Габдулла Тукайлар да кирәк. Безгә Салих Сәйдәшевләр да кирәк. Нигә Салих Сәйдәшевләр хәзер юк? Нигә хәзер Тукайлар юк? Чөнки без сабый чагыбыздан, бишектән чагында үзебезнең туган телебезгә хыянат иттерелеп, без рус телендә үзебезне имгәткәнбез. Шулай итеп без рус телендә дә, татар телендә дә без Пушкинда була алмыйбыз, һәм без Тукайда була алмыйбыз. Әгәр дә менә без укыган, менә мин укыдым. Мин 1-дән 10-нчы класска кадәр татарча укыдым. Бер генә предмет та фән дә безгә кермәде рус телендә. Милләтен бетерү буенча шактый гына эшләр эшләнелә. Һәм махсус органнар эшләр моны. Мин моны яхшы беләм. Шуңа күрә җәмәгать уйлап яшәргә кирәк һәм уйнап яшәргә ярамый. Безне 180 милләт карап тора татарга. Әгәр дә без дә милли мәктәбебезне бирсәк, нәрсә кала? Берсе калмый. Всё, прощай. Һәм Россия, 180 милләт карап торган Россия, да, национальная проблема как проблема будет, бетә ул, аңлашыла уже. Менә шушыңа тырышалар һәм Жириновскийлар һәм башкалар.